Ситен элекке халыктың көн күрешендә зур урын алган инде. Ситендән өйдәрдә эшләгәннәр, һарайдар эшләгәннәр, картоф баксаларын кәртәләү өчен кәртәләр эшләгәннәр. Тал дип атала, акыл типтәге кыва тал. Был тал һыгылмалы бик, үрү өчен уңайлы, һынмай торган тал булып тора инде. Менә буны гадәттә эшләйләр көзгөһен, япрактар коелгас, агастың һәйбәт вакытында эшләйләр инде. Баганаларды услайдар. Услап, баганаларды услагандан соң 25-30 см аралыкта баганаларды ергә катып чыгалар. Менә шундай урындар эшләйләр. Баганаларды бер рәткә 25-30 см аралыкта шайтып катып чыгалар. Катып чыккандан соң башлаганда, үрергә башлаганда нәзик талдан башлайлар, чөнки юанрак талдар менән эшләгән баганалар кыйшаярга мөмкин. Шуның өчен нәзик талдан башлайлар да, адактан юанрак талдарды менән бер-бер артлы үрә башлайлар. Үрәләр ябай юл менән, ябай үрү юлы дип атала. Менә бер рәткә талды куеп, уны беткәнчә үрү. Bir taldı başlayında şunun bilen bitkense. Şundan soң kırda kartof baksahan kertelegende men tiydigine bir gün üstündegine urip sıkkандай sığırga gerek bular vaqtda. Bu vaqtda талдарды күп итеп алалар да, керекмәгән талдарды, насаррак талдарды алалар инде. Ошындай неге халып. Буларын ошындай халып, айырып кына сагалар менә ошындай. Бер рундан ikkinchi o'rindan tutturib qana saqalar. Mana bu tiyilgina beygaya 3-4 martaba shulay ishlagan vaqtda kartof baqsağının kərtəhi ədirdə bulayın. Buna şulay edib üstüne sıqqan savurub adaqdan bağanalardan uçlarını tigilib basıb saqalar. Bundan soң булырга мөмкин, талдарды берәр, икешәр дә алырга мөмкин. Еп, аркан һәмәк итеп үрәү. Бу вакытта талды куеп чыгалар. 2 талды куеп үрергә мөмкин, яки 3-4 талдыла куеп үрергә мөмкин, багана аша. Моны һәр берсен сиратлап үрәләр менә шулай. Сиратлап үреп алып китәләр. Менә шундай. Бу вакытта аркан һәмәк тал ишелеп китә инде. Тал ишелеп китә менә бунда. Ситен гадәттә моны иң һуңында эшләйләр. Ситенде үреп биткәндән соң өстен нык булсын өчен.